Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 октябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур атна башы күтәренке кәеф теләп калабыз. Октябрь айында танылган татар җырчысы легендар Фәхри Насретдиновка 110 яшь тулды. Россияның һәм Татарстанның халык артистының язмышы 40 ел опера һәм балет театр сәхнәсе белән бәйле була. 70тән артык роль иҗат иткән шәхесне без студиябызның кунаклары белән бергәләп искә алырбыз. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмез. Менә сезгә Фәхри ага белән якыннан танышу бәхете татаган. Тормышта ниндирәк кеше булган ул? Мен Фәхри абый белән Казанга килү белән таныштым. Чөнки минем укытучым әйтте, менә Фәхри абыеңа бар син. Чөнки экзаменнарга соңгы калдым консерваторияга. Ул хат белән шулай мине җибәрде Фәхри абыйга. Ул әйтә, мин театрга бардым. Аның спектакле иде ул көнне. Шалтыраттым, ул спектакльгә чакырды. Бик шундый комит спектакльдә уйнады ул. Ул җырлый да, сикерә дә, шундый комик роль да инде. Мин чәчәкләр белән килеп шулай таныштык без аның белән. Ничек кабул итте ул сезне? Бик яхшы кабул итте. Менә үзенең туганын кабул иткән шикелле, чөнки минем укытучым белән аларның ниндидер мәхәббәте булган. Аңа бик кызык иде. Лилия Каримова дигән Уфада җырчы инде, укытучы. Менә шулай ул анда йөри торган булган, гастрольләргә шулай алар аралашканнар. Лилия Ахметовнадан хат килгәч инде ул йөгерә мине каршы алып, укып шулай йөгертеп йөртте. Мине консерваторияга Жигановка күрсәтергә. Шулай иттереп күп кешеләрне узгач, Александр Ключерев, Җавид Куддусовларга барып, аннан соң да менә иң соңгы шул Фәхри абыйга барып, ул мине җитәкләп кафедрага китерде, Байрашева Зөһрә апага күрсәтергә. Җырчы буларак та искиткеч аның тавышы шундый матур, обертонлы тенор. Бер кайчан да кычкырып җырламый иде ул, шундый әкрен генә. Аның тавышы бөтен опера театрын тутырадыр. Фәхри абый белән без бик күп еллар Сарапа, Фәхри абый, Рәйсә Билялова концертлар белән йөрдек районнарда, Казахстанда, Үзбекстанда. Шул вакытларда аның белән бик күп аралашырга туры килде. Ул бик мөлаем, акыллы, бер качанда кешегә авыр сүз әйтми торган кеше иде. Аның хәлен аңлап, аның ничек тавыш хәлләрен сорап һәрвакыт, "Менер, дустым, ничек бүген кәефләрең, ничек йокладың?" Мәйтәм, Фәхри абый, әйбәт. Алай булса бүген кичен син инде тавышны бирәсен дип шулай дип әйтә иде. Ул аннан соң гына Ташкентка баргач, мин бит Ташкентны белмидем, Фәхри абый икән. Берничә еллар инде анда йөреп тора. Ул миңа әйтә, "Дустым, әйдәле, мин сине Алай базарының бик яхшы пешерә торган бер кафесі бар, пылау пешерәләр, үзбәкчә. Шуны ашатыйм әле, әйдә барасыңмы?" Мәйтәм, Фәхри абый, "Барам." Алып килде, шунда утыртты. Менә күп итеп бирәләр ди, чынлап та бик күп итеп бирделәр. Шунда сөйләшеп җәяү кайттык, үзе белән әкрен генә. Аның бер гадәте бар иде. Нинди генә погода булмасын, кояшлымы, җил беләнме, суыкмы, ул һәр вакыт шарфы белән авызын каплый иде. Аннан соң тышарасыннан гына сөйләшмә. Бу тавыш саклар өчен. Ие, вот ул аның шикелле мин җырчыларны бер качанда күргәнем юк. Ул бер сөйләшмә. Айда эшкә кергәч сөйләшебез, каплана иде, тиз генә булай иттереп кулын каплана иде. Бер караганда бәлки дөрес тә булгандыр, чөнки соңгы көнгә кадәр ул җырлаган сәхнәдә булган. Ие. Шулай тавышын саклаган инде. Мин дә урамда аны күрсәм, былай баш белән генә исәнләшәсең дә, беләм инде ул сөйләшмәгән. Үтеп китәдер, шулай чынлап та шарф белән каплап йөри иде. Кызыкшларым бигрәк тә. Композиторларда махсус аның өчен җырлар иҗат итә торган булганнар һәм шул ук вакытта ул соавтор буларак та үзен күрсәтә алган. Менә бу турыда сез беләсезме? Һәр җырчы ул яңа әсәрне башкарган чакта соавтор. Фәхри абый да үзенең теге моңнарын, мелизмнарын кертеп, матур айтып, шулай иттереп, тәмле иттереп
җырлый иде, яңа җырларны. Сарапаның яңа җырларын җырлады инде. Күп композиторларның беренче булып әсәрләрен башкарды. Һәм менә концертларда бигрәк тә кайсы композиторларның җырларын ярата иде башкарга? Ул бик күп композиторларның, ул Азербайҗан композиторларының оперетталардан арияларын кичерәк кенә шундый интересный әйберләрен җырлый иде. Сарапаныкен, Җәүдәт Фәйзинекен, Яхиннекен, но күбрәк Сарапа янында булганда Саруш кына дип йөри иде ул Сарапага. Саруш. Не шулай берләреңне бүген җырлыйм. Теге җырлыйсан инде, җырлыйсан. Бүген җырла, мин тыңлармын. Ой, бик матур итеп искә аласыз шул кадәр. Менә шулай дип әйтә иде. Фәхри абыйның бик моңлы тавышы иде бит. Ул әкрен генә шулай җырлап җибәрә иде моңланып. Менә йөрәгеңнең әллә ниндидер бер ниенә кереп китә иде. Ул тавыш бирмәенчә генә чын моң белән җырлый иде. Андый тавыш мин һәрвакыт әйтәм. Аның теге җиз кыңгырау, җиз генә түгел, көмеш кыңгырау тавышлы иде ул. Кыңгырау шикелле. Аның биографиясына кагылышлы кызыклы мәгълүматларны безнең хәбәрчеләребез видеоязмада чагылдырганнар иде. Әйдәгез бергә шуны карап китик. Әлеге видеоязманы безнең хәбәрчеләребез Кадрия Мирсияпова һәм Айзилә Батырханова әзерләгәннәр иде. 1939 елда Казанда Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры ачылды. Театр труппасы нигездә Мәскәү консерваториясының опера студиясын тәмамлаучылар исәбенә җыелды. Алар арасында Фәхри Насретдинов та була. Аның исеме татар музыка сәнгатен белгән һәркемгә билгеле. 1938 елда Милли опера студиясын тәмамлап, ул Казанга кайта, үзенең киләчәген театр белән бәйли. Аның тавышы матур тембрлы була, ә студияда еллар буена үзләштерелгән актерлык осталыгы иң камил дип санала. Артистның иҗади биографиясе театрда эшләгәнче үк башлана. Укырга булган көчле омтылышы талантлы яшүсмерләрне Мәскәүгә китерә. Музыка училищесы, ә аннан соң студия студенты буларак ул музыкаль спектакльләрдә һәм тамашаларда катнаша. Аның вокал техникасын Александр Иванович Акаемов һәм Виктор Иванович Садовников камилләштерә. Ленский партиясы һәр тенорның хыялы була. Ленский Насретдиновның иң яраткан геройларының берсе. Фәхри Насретдинов гашык булган шагыйрь партиясын чыгарылыш дәүләт имтиханында ук һәм тагын 30 ел театр сәхнәсендә башкара. Насретдинов башкарган Ленский ашкынучан һәм чиста, дәртле, бер катлы җитди. Һәр вокал пауза артист тарафыннан эчке хис белән яңгырый. Насретдинов репертуарында Травиату операсында Альфред, Вердиның Риголеттасында Герцог, Янковаланың Паяцци операсында Арлекино шулай ук озак вакыт яратып башкарылды. Фәхри Насретдиновның аһәңле тавышы, интонациясе, сүзе һәм артист осталыгы бердәм музыкаль сәхнә образын тудыра. Насретдиновның образлар галереясын төрле характерлы партияләрнең якты палитрасы дип бәйләргә мөмкин. Театрда Насретдинов уйнамаган бер генә татар операсы да юк. Кайбер оперларда ул хәтта 2-3 партия башкара. Әйтик, Алтынчәчтә Хан киңәшчесен, Башмагы музыкаль комедиясында Галимҗан белән Кәримбайны, ул татар музыкаль комедиясе жанрын көтүне башлап җибәрде. Насретдинов яңа әсәрләр иҗат итүдә дә катнаша. Фәйзинең Башмагы музыкаль комедиясында төп лирик герой Галимҗанны башкарды. Фәхри Насретдинов репертуарында совет, татар классик композиторларының җырлары, романслары бар иде. Күп кенә татар композиторлары аңа махсус атап вокаль әсәрләр иҗат итте. Мәсәлән, күренекле композиторлар Җәүдәт Фәйзинең елмаеп очрашкан чак булды, Кызыма элегиясе, Мансур Музафаровның Минем каршымда җырлама чибәркәй әсәре нәкъ менә Фәхри Насретдинов исеменә бәйле. Насретдинов татар композиторларының беренче булып башкарган йөзләрчә әсәрләрен санап китәргә мөмкин.
Җырчы Фәхри Насретдиновны Татарстанда һәр чак яраттылар һәм яраталар. Аның аһәңле тавышы профессиональ музыкада аерым урынны алып тора. Аның иҗатыннан башка татар музыкасының тулы яңгырашын күз алдына китерү дә кыен. Райхан исемен кемнәр куйган сине күреп кем туйган. Эфирда «Хәерле көн Татарстан» тапшыруы. Күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Кабатланмас моң иясе булган татар халкының данлыклы улы, җырчы Фәхри Насретдиновны аңа 110 яшь тулу уңайыннан без аны студиябызның кунаклары Россияның һәм Татарстанның халык артисты Зилә Сыңгатуллина һәм Татарстанның халык артисты Мөнир Якупов белән бергәләп искә алабыз. Фәхри аганың тормышта тагын нинди кызыксынулары булган? Сез белә торган, бәлки тамашачыларга мәгълүм булмаганнар да булгандыр әле. Ул теге төрле кызыклы мәзәк сөйләүче дә иде, бик матур иттереп, күлдереп кешеләрне яратадыр. Анасын ул балыкчы иде, бик шундый мавыгып балык тотучы. Хәтта Идел буена төшсәң, Фәхри абый шунда ди. Аңа гына ди зур-зур балыклар ләгә икән. Аның Чыннан да шулай? Чыннан да шулай. Сыйлы идеме соң сезне балыклар белән, юкмы менә? Иҗади дуслар. Туры килмәде шул. Безгә кирәкмәгәндә инде ул. Менә без Апасы районына баргач инде. Бу аның туган яклары. Туган яклары Сарапаныкы да Апасы районы бит. Менә Фәхри абый да мин белмидем бит. Әле бер тапкыр иртән инде иртәнге ашка барга Фәхри абый юк. Сарапага мәйтәм, каясың бу? Фәхри абый. Ул када балыкка киткәндер. Балыкка киткәндер дип шулай итеп йөри. Мәйтәм, балыкчымы ни ул? Hey, аның шикелле балыкчы Апасы районында юк дип әйтә. Ул бөтен чишмә тирәләрендә, инеш тирәләрендә һәр көн әйләнеп йөри, шул кармаган тотып. Шулай дип сөйләйделәр үзен. Фәхри абыйның хәтере дә бик уникаль булган дип искә алалар. Моның белән сезгә очрашырга туры килдеме? Хәтта репетициягә килгәндә дә ноталар алып бер кашан карамый иде ул. Сүзләрен кулында бер кашан тотмый иде. Яттан бөтен нәрсә репертуары бик зур иде, бик киң иде. Бар нәрсәне менә нинди җыр кирәк, шуны ук җырлый иде. Бар куплетларын. Сәхнәдә шул ук вакытта аңа бер спектакльдә берничә роль уйнарга да туры килгән икән. Менә ул ничек бер рольдән икенчесенә күчү бит инде бик зур осталык сорый. Димәк, ул драматик актер да булган бер ук вакытта җырчы белән бергә. Ул актер иде чынлап та. Бик яхшы актер иде. Ул бит ике театрда да эшләп алганнар бит ул заманда. Менә Горький урамындагы Камал театрында, безнең опера театрында бер көн опера булган, икенче көнне драм театр булган. Шунда Фәхри абый да, Азат абый да, Аббасов шундый музыкаль спектакльләргә аларны чакырып алып шул уйнатканнар. Менә шуңа күрә аның теге драматик актер шикелле булыр өчен менә аларның күргәндер инде ул шул артистларның уйнауларын, шуннан алгандыр инде ул мастерствоны. Шуннан шулардан өйрәнгән осталыкны. Укучыларына килсәк, аның укучылары калдымы? Ул консерваториядә бик аз эшләгән. Чөнки һәр яхшы җырчы яхшы педагог була алмый. Ансы дөрес. Ул аны аңлап үзе киткән. Шулай дип әйтәләр инде аны. Аннан соң бит бик эш күп булган. Алар бит бер сезонда 7-8 спектакль куя булганнар. Менә мәзәкчән дип әйтәсез. Ул тормышта чагылайдымы, сәхнә артында чагылайдымы? Күбрәк кайсы очракта? Ул сәхнә артында да, тормышта да, ул бер кайчан да туктамый иде көлүдән. Шундый ул күңелле кеше иде. Менә гаиләсе турында бернинди мәгълүмат юк. Гаиләсе бар идеме аның? Бар иде. Бик ачуланды инде безнең Верниковский дигән солист бар иде. Шуның хатынына әйләнде ул.
немка булган. Иә. Немкага өйләнгән булган. Шуның өчен ул гаиләсен бик күрсәтмәде. Сәбәбе нидә икән? Сәбәбе шунда, аның хатыны немка булган. Бу инде теге сугыш еллары белән бәйледер. Шулай бит, шуңа күрә яшәргә тырышкандыр. Шуңа ул бит әлдә немкасы әлдә аның әнисе дә бергә ул бит ике кешене менә ашатып үзе кибетләрдән мин менә Карл Маркста торганда да кибетләрдә сеткаларын тотып Фәхри абый үзе йөри кибеткә әйберләр ашамлыклар алып бөтен нәрсәләрне ул ташый иде бит. Мин бөек дахи кеше йолдыз дип тормаган, шулай Юк, ул Гоголь урамында яшәде бит. Сарапада шул йортта яшәде, Фәхри абый да шул йортта. Мин Фәхри абыйда да булганым булды, Сарапада да булганым булды, чөнки аларны концертлардан кайткач озата иде мин әйберләрен күтәреп. Шундый Фәхри абый ул бик нәрсә дип әйтәсем килә Фәхри абыйның менә шундый тавышы булганга карамастан ул үзе бик нәрсә дип әйтәм йомшак кеше иде. Йомшак кешегә авыр сүз әйтмиде бер качанда. Каршы сүз әйтмиде. Ул тыңлый иде дә үзенә бер ниндидер нәтиҗә ясап, фикере бар. Шуңа күрә белмим ни өчендер ул мине дустым дип йөртә иде. Якын күргән димәк. Аннан соң гына бер авыр хәл булды әлдә минем аның үләр алдыннан мин һәр вакыт театрга килә идем сәгать 2-ләрдә, 3-ләрдә, чөнки ул вакытта репетициялар бетә, кичке спектакль юк, театр бушап кала иде. Мин килә идем әзерләнергә, нитәргә, уйнарга, өйрәнергә. Бер тапкыр иштәм күрше грим комнатада Фәхри абый җырлый. Мәйтәм Фәхри абый килгән икән, ишеттем авырап ятканын аның. Бик озак авырап ятты ул больницада. Әле ишек кактым да, мәйтәм Фәхри абый, Аллага шөкер, исән сау гына булдыгыз. Менә дустым, менә килдем. Каясың итем бу тавышны, кемгә биреп калдырыйм икән? Биреп булмый бит кемгә дә бу тавышны ди. Менә нишләргә инде? Менә Фәхри абый мәйтәм әле җырлыйбыз да җырлыйбыз. Әлдә мәйтәм концертлар белән күпме йөрербез. Юк инде никәш, сизәм инде дустым, сизәм ди. Шуннан соң уже бер айда тулмады. Мәрхүм китеп барды. Бик авыр китүдә булган икән. Безнең татар сәнгатенә ул ниндер якты шундый бер образ булып кирип калган, һәм аны чыннан да тавышы искиткеч тенор, менә бу кабатланмас дип әйтәбез бит без бу, шулай бит. Менә аның тавышы чыннан да шундый булган. Аны беренче яңгыраштан ук без таныйбыз, бу Фәхри ага Нәсретдинов җырлый. Аны беркем белән дә чагыштырып булмый. Бутакта чагыштырып та булмый. Менә ул үзенең ниндидер бер сихри тавыш иде аны. Бик дөрес әйтәсез, бик дөрес әйтәсез. Бүген килеп Фәхри аганы искә алганыгыз өчен, аның менә шушы кездә 10 яшь тулу уңаеннан бик зур рәхмәт сезгә. Матур хатирәләрегез өчен сезгә бар тик матур көн телибез, сәламәтлек телибез, көтеп калабыз сезне һәр вакытта. Рәхмәт сезгә. Тагындан да шатлык күрер көнем бар икән. Мең тәңкә. Иске пыскы сәләмәдән кытылыр көн бар икән. Ама бүрек устау камзул кияр көнем бар икән. Мең тәңкә.